Илгиз Фәттахетдинов чын патриот, иле безнең сөекле улы буларак, безнең күңелләрдә мәңге сакланыр. Халык үзенең батырларын бер кайчан да онытмас. Илгиз безнең бик ачык күңелле, елмаеп кына тора торган ярдәмчел егет иде. Мәдәният йортында эш булган чиракта да ярдәм итәргә әзер иде. Әнсәпә чакырыгыз киләм диде. Спортка гашык иде. Мен аның күңеле шулкадәр чиста, шулкадәр ярдәмчел егет иде. Без аны бик сагынабыз. Илгизнең кечкенәдән хәрби буласы килгән. 2019 елда хәрби хезмәтен төгәлләгәч, контракт төзеп кабаттан хезмәт итәргә кала. Украинада махсус хәрби операция башлангач, 2 дә уйлап тормыйча илебезне якларга алына. Тик контракт төзеп бер айда вакыт үтми, фаҗигале төстә вафат була. Әни мин отпускадан киткәчтен контрактны озынайтамын диде инде. Контрактны озынайтты да, сразу алып киттеләр дә инде. Алып китеп бер айда булмады, августның 10-сында хәбәр бирделәр. Улыма күпме әйттем, улым әйтем, өйдә кайтмын да дидем инде. Юк, әни, минем военный баласым килә диде. Кызыклы гел бергә булды инде. Кызык әйберләргә искә төшә. Иткәләшә идек тә инде. Шушылай булуы бик кызганыч. Гел уйламадым да. Гел кайтыр шикелле. Илгиз турында укытучылары, авылдашлары да җылы истәлекләр белән уртаклашты. Җыр телле, бер үк вакытта спортка һәм сәнгать дөньясына гашыйк кеше иде диләр аның турында. Мәктәптә уку чоры инде кеше гомеренең иң гүзәл чорының берсе. Илгиз дә инде мәктәптә укыганда иң тырыш, актив укучыларның берсе буларак истә калды. Аның инде башкалардан аерып торган сыйфаты ул хезмәтне бик ярата иде. Кушылган эшне, тапшырылган вазифаны һәр вакыт җиренә җиткереп үти иде. Укыганда өрдә инде бик актив булды. Bütün спорт ярышларында, төрле чараларда бик актив иде. Шуңа инде без аны хәзерге вакытта укучыларга да сөйләп торабыз. Шундай күңелләрдә калды бит инде, тыныч йокласын. Илгиз Фәттахетдинов Россия Федерациясе президенты Владимир Путин карары белән Украина территориясендә махсус хәрби операция барышында күрсәткән батырлыгы өчен үлгәннән соң дәүләт бүләге Батырлык ордены белән бүләкләнде. Илгиз Фәттахетдинов истәлегенә 1 минутлык тынлык игълан ителгәннән соң район башлыгы белән Ирина ханым элмә тактаны ачты. Элмә такта астында кечкенә өстәл. Кысадагы фотосурәттән Илгиз елмаеп тора. Бу елмаю Илгиз, аның матур эш гамәлләре бүген якыннарына җитми. Яуда шәһид киткән райондашыбызның урыны оҗмакта булсын иде. Лилия Шәймиева, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе.